Менә безнең атаклы Гөлзада ханымга килдем мин. Гөлзада ханым әйтәм, менә интервью алдында инде ичмасам мен әйтәм, берничә җырчылар миңа җырларын безгә бүләк итсә, Татар Cinema International каналга мен әйтәм, бик шатлы булырык. Менә рәхим итегез, Гөлзада ханым, кемне тәкъдим итәсез бүген менә? Бүген менә минем кырга Фәнилә Салихова килде. Аның бүген әле эш көне дә. Фәнилә Чаллыга күптән КамАЗ төзелеше елларында килгән. Һәм менә Чаллыда катыргы кәгазь комбинатында эшләп, кичләрен җырлаган. Һәм ул безнең Чаллы шәһәренең әле бу ел бик озак кына тапкырлар кичәләр үтте. Кичке уеннар шунда уйнап шаккаттырган. Әле аны ишетеп Малахов чакырды. Менә Алла бирсә көтеп торабыз, кайсы чырга туры киләчәк, ул шунда барачак, җырлап бирәчәк. Фәнилә Салихова. Ana. Башласаң Рәхмәт. Әвидух тәрәзәдән агачлар күренә. Әйе. Махсус Татар Cinema өчен үзенең чыгышын ясады. Чаллы шәһәреннән Фәнилә Салихова. Рәхмәт. Уңышлар. Рәхмәт.